hikayesi var. Siz eli tыңlап үткән язмыш җыры Болдашның талантлы кызлары Гөлнара һәм Эльвираның беренче иҗат җимеше. Алар бергәләп 70-кә якын җыр иҗат иткән. Аларны Алиһә Нур үзе дә башкара, җырчылар да репертуарларына алды. Бихисап нәни башкаручылар балалар җырларын телевизион конкурсларга алып чыкты. Автор башкаручы Болдаш кызы Эльвира Хаматнурова бүгенге иҗат кичәсенең кадерле кунагы. Сәхнәгә рәхмәт, Эльвира.